Эфирде яңалыклар чыгарылышы исән, студияда Роза Хабибуллина алга таба кайбер темалар турында. 50 метр бийиклектә каркасы металлдан, подиумы граниттан Чаллы шәһәрен төзүчеләргә стелла ясалачак. Салкын һава торышының да уңай яклары бар. Чаллы урамнарындагы алмагачлар тагын 10 көн шау чәчәктә утырыр ди белгечләр. Татарстанда әле Сабантуйларга ерак, әмма Европада инде милли бәйрәмебезне оештыра башлаганнар. Иртәгә Сабантуй Франция башкаласында узачак. Чаллы шәһәрен төзүчеләр стелласы Җиңү паркына яки Азатлык мәйданына урнаштырылырга мөмкин. Яңа һәйкәлнең макеты инде әзер. Хәзер акча мәсьәләсен хәл итәсе һәм урынын билгелесе бар. Һәйкәл кую белән шәһәр аксакаллар шурасы шөгыльләнә, тулырак хәбәрчеләр бездән. Шәһәр төзүчеләргә һәйкәл куюны аксакаллар моннан 6 ел элек ниятләгән булганнар. 2013-тә проект туган. Стелла 50 метр бийеклектә, каркасы металлдан, подиумы граниттан ясалачак. Аскы-якта һәйкәлнең үзе турында табличка булырга тиеш. Должно быть понимание значимости этой работы, значимости этого объекта для нашего города, для нашей истории нашего города. Потому что время идет, годы идут, люди уходят. И все, что здесь сделано было, сейчас немногие ведь все это знают и понимают. Вообще не понимают, что такое вот та стройка, которая была тогда еще в Советском Союзе, которая объединила практически все наши республики, все народы. Аксакаллар шурасына җирле эшмәкәрләр акчалата ярдәм күрсәтергә вәгъдә итә. Сүз төзелеш материаллары алу турында бара. Һәйкәлне күтәрү өчен акчаны хәйрия чаралар үткәреп, халыктан тупларга исәплиләр. Фонд ачу ниете дә бар. КАМАЗ төзелешендә булган ул бергә эшләү, кешеләрнең төннәр буе эшләү сәләте, армый талмый, ялны белмичә эшләү бернинди төзелештә дә булган әйбер түгел, һәм булачакта түгел. Ул вакытта алдашу да юк, урлашу да юк, бер-береңә ярдәм итү, малы семейкаларда ничек дус итеп яшәү, шаккатырлык әйберләр бу. Шуңа күрә шушы әйберне яшьләргә җиткергә кирәк. Әлеге аксакаллар һәйкәлнең урынын хәл итәләр. Әгәр ул Азатлык мәйданына куелса, анда реконструкция уздырганны көтәргә кирәк. Икенче вариант Җиңү паркы кулайрак кебек. Анда Стелла проспектка якын ук урнаштырыла һәм ерактан ук күренеп торачак. Рим Әхмәтова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Татарстанда шәхси хуҗалыкларда кош гриппы буенча карантин 8 июньдә бетерелә дип хәбәр итә Татарстан министрлар кабинетының баш ветеринария идарәсе. Идарә башлыгы сүзләренә караганда, хәзерге вакытта шәхси йортларда 1000-нән артык тавык. Лоиш фабрикасында барлык кошлар юк ителгән, йомыркаларны утилләштерү бара. Хәзер республиканың барлык кош фабрикалары ябык режимда эшли. Россия авыл хуҗалыгы буенча күзәтчелек федераль хезмәтенең тикшерүләре дәвам итә. Ветеринария контроле көчәйтелгән. 4 ай эчендә Чаллы юлларында 6 кеше үлгән, 190 кеше җәрәхәтләнгән. Әлеге соннар узган елның шушы вакыты белән чагыштырганда азрак. Шулай да юл транспорт һәлакәтләрен китереп чыгарырдай сәбәпләр җитәрлек. Алар турында бүген хакимияттә узган юл хәрәкәте куркынычсызлыгы комиссиясе утырышында сөйләштеләр. ИХУДИ башлыгы җәяүлеләрнең кагыйдәләрне санга сукмау очракларының аянныч тәмамлануын искәртте. Техник таләпләрнең тиешенчә үтәлмәүе дә фаҗигаларга китерә. Есть отдельные моменты, на которые необходимо обратить внимание. Это изношенность горизонтальной дорожной разметки, отсутствие дублирующих дорожных знаков пешеходный переход, устанавливаемых над проезжей частью, отсутствие пешеходных ограждений перильного типа. По итогам совместной проверки подготовлен акт, который направлен в прокуратуру города для принятия мер прокурорского реагирования. Юл тамгаларын сызу буенча хәлне шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе дә контрольгә алды. Транссигнал оешмасы бу сезонда эшне тиз тотарга тиеш. Теманы дәвам итеп, ИХУДИ хезмәткәрләре кисләтә. Җәй җитү белән урамда балалар күбрәк йөри. Автомобиль йөртүчеләргә игътибарны арттырырга кирәк. Инде хәзер үк бөтен Россия игътибар балалар акциясе кысаларында мәктәпләрдә укучылар, педагоглар һәм ата-аналар белән әңгәмәләр оештырыла. Соңгылары балалар куркынычсызлыгы өчен аеруча җаваплы. Вопросы безопасности также рассмотрены на общешкольных родительских собраниях в период апрель-мая 2017 года. Здесь рассматривались вопросы о необходимости использования в детских удерживающих устройств в машинах и необходимости контроля со стороны родителей за нахождением детей на улицах. Чаллы проспектларында алмагачлар чәчәк ата. Бу гүзәл күренеш бары тик бездә генә. Менә инде берничә дистә ел алар безнең күзне иркәли, күңелне шатландыра. Әлеге матурлыкны кем уйлап тапкан икән? Чаллы урамнарында нинди алмагачлар үсә? Безнең хәбәрчеләребезне тыңлыйк.
Алмагачлар чәчәк ата башлауга Тынычлык проспекты аклыкка күмелә. Бер атналык чәчәк ата башлаган агачлар Сибир сортыннан. Алар нәзберек түгел һәм салкыннарга бирешми. Тынычлык проспекты мындагы Сибир алмагачлары илеке безнең яшелләндерүчләрнең шәһәребезгә бүләге. Шәһәр чынлыкта гүл бакча булсын дип тырышканнар һәм без менә яшелләндерүчләр шушы баскычны тотарга тырышабыз. Алмагачларның күпчелеге юл кырында яхшы үсә. Алар бары тик автомобильләрдән генә һәлак була ала ди Сәлим Ханнанов. Ул очракта яңа агачлар утырталар. Бүгенгә шәһәрдә 4 меңләп декоратив алмагач үсә. Соңгы араларда Яршаллы, Мәскәү, Сөембикә проспектларында, Яшлек һәм Биләев урамнарында да алмагач утыртыла башлаган. Һава торышы булай салкын торса, Чаллы урамнары әле тагын 60 көн шау чәчәктә утырыр ди белгечләр. Күз көне безнең Аккаланы сәйлән кебек вак кызыл алмалар бизәячәк. Алар ашарга яраклы түгел, бары тик матурлык өчен. Рим Әхмәтова, Ксения Антонова, Сергей Бельданов. Яңалыклар. Татарстанда әле Сабантуйларга ерак, әмне иртәгә милли бәйрәмебез Франция башкаласында узачак. Парижга Казаннан зур иҗат төркеме китте. Европада беренче тапкыр кече Сабантуйны моннан 15 ел элек Германия татарлары оештырып җибәргән. Аннары бу башлангычка Бельгия, Франция, Швеция, Польша, Чехословакия, Швейцария, Австрия, Бөек Британия кушылганнар. Иң кызыклысы, Европа Сабантуйларын оештыруда башлап йөрүчеләрнең берсе безнең Чаллы кызы Венера Минхажева. Ул Германия башкаласында яши һәм бүген безгә Европа Сабантуйлары турында сөйләде. Европада бу атнада милли бәйрәмебез 3 илдә узачак. 25 май көнне Парижда, 27 Мальтада, 29 майда Венгриядә. Париждагысы иң зурысы. Аны уздыруда Татарстан ярдәм итә. Казанлылар Париж татарларына бәйрәм программасы күрсәтәчәк. Бу татар көрәше, җыр биюләр, милли ризыклар күргәзмәсе, уеннар. Венера Минхажева әйтүенчә, барысы да 2012 елда Берлинда оештырылган кече Сабантуйдан башланган. Бу башлангычны күрше-тирә илләр күтәреп алган. Менә шул рәвешле безнең милли бәйрәмебез хәзер күп кенә Европа илләрендә даими уза. 25 май Парижда Сабантуя була. Анда Казан мэрия белән иң зур Сабантуя булачак инде. Бик күп илләрдән анда халык килә. Безнең халык белән Бөек Британиядан 2 автобус белән киләләр. Бездән Алман иленнән анда 25 кеше Сабантуйга китә. Брюссельдән, Швейцариядан, Австриядән анда халык була. Тарихи ватаннардан читтә яшәүче милләттәшләребез милли традицияләрне, мәдәниятебезне, туган телне саклауга зур тырышлык куялар. Һәр елны Габдулла Тукай, Сара Садыйкова, Муса Җәлилнең туган көннәрен бәйрәм итәбез ди Венера ханым. Татар театрына шагыйрьләргә, язучыларга, композиторларыбызга багышланган кичәләр уза икән. Балаларга татар телен гаиләдә һәм курсларда өйрәтәләр. Германиядә яшәүче милләттәшләребез Муса Җәлил белән бәйле ядкарларны эзләү белән дә мәшгуль. Август аенда Чаллыга кайткач, Венера ханым безгә герой шагыйрь турында өр-яңа мәгълүматлар сөйләргә вәгъдә итте. Рим Әхмәтова, яңалыклар. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Мясная продукция компании Essen поступает с лучших фермерских хозяйств Татарстана. Доставка мяса от фермерского хозяйства до полки в магазин осуществляется каждый день и к 8:00 попадает на прилавки наших магазинов. Ждем вас в супермаркетах и гипермаркетах Essen. Как живут люди, страдающие от артрита и радикулита? Слышали, погода меняется? Да, я утром намазалась кремом Dalgit в желтой упаковке, и теперь мне все нипочем. Крем Dalgit помогает устранить боль и имеет противовоспалительное действие. И я пойду намажу. Что-то суставы ломит. Dalgit. Немецкое качество по доступной цене.